Башкорттарым уку керек. 19 ваттың билгеле мәгърифәтсеһе Мифтахиддин Акмулланың ошо канатлы хүзләре бүген дә үз мәгънәһен югалтмай. Безнең арала әле лә Акмулла варислары бар әле. Сибай калаһында яшьтәр оешмалары тарафынан үткәрелгән «Мин башкортча һөйләшәм» акцияһы ошо буындар күсәгилешлегенең асык сагылышы. Виталий Колесников милләте буенча рус, әмма ул бала сактан зур теләк менән башкорт телен өйрәнә. Әле Сибай институтының хукук факультетында белем алган егет башкортча әдәби китаптар укый, тапшырулар карай. Шуңа күрә лә Виталий «Мин башкортча һөйләшәм» акциясына лаеклас кушылган. Мәктәптә укыган чакта мин шигырь ятлаган башкорт телендә. Хәзер вакыт җитмәгәч, шул эште туктаттым әлегә. Киләсәктә өйрәнергә уйлыйммы? Әлбәттә, үземнең балаларымды башкорт теленә өйрәтергә уем бар. Сибайда «Мин башкортча һөйләшәм» акциясына кушылучы икенче милләт вәкилләре бер Виталий гына түгел. Ольга Боярова ла ошо ирлектә тыуып үсүе менән сикһез горур. Башкорт теле кызга туган теле кебек якын. Башка ундай назлы һәм йомшак телде белмәйм. Башкорт теле моңлы йыр кебек күңелгә ятып тора, ди Ольга. Башкорт телен мин өйрәнә башлаганым 1 класста. Укыдым мин урыс классында, чөнки урыс классында укыдым, но иптәшләрем бөтәе башкортча булды. Шуның уларның мәнергәһендә һөйләшеп, мин башкорт телде белә башладым. Үзем өлкәнрәк булып китаплар укый башладым. Менә хәзер институтта үтте дәресләр башкорт телендә буенча. Тел миңа охшай. Миңа тел матур һәм күренә. Һөйләшкәндә йомшак. Башкорт телендә иркен аралашкан рус яшьтәре Виталий менән Ольганан аермалы милләттәшләребез арасында үз туган телен белмәүчеләр бихисап. Мин башкортча һөйләшәм акциясын оештыручылар туган телен белмәүчеләр ханын кәметүде, һөю уятуды, аралашу даирәләрен киңәйтүде максат итеп куя. Олдан яшьтәр укырга киләләр дә үзләренең телләрен булып башкорт телендә түгел, русча, вата емра русча һөйләшәләр бит инде. Үзара башкорт телендә аралашмайлар. Уку йортларында, мәсәлән, улар менә шул башкорт телен дәресләрен, асык дәресләрен үткәрәләрме, ләкин берәй саралар үткәрәләрме шул башкорт телендә төрле нәмә үткәрергә була бunda. Акция сиктәрендә яшьтәр белем усактарында очрашулар, конкурслар оештыра, киң мәгълүмат саралары аша сыгыш яһай, урамда халык менән әңгәмәләр үткәрә, аңлату эшләре алып бара. Акцияга урындагы югары, урта һөнәри һәм махсус белем бирү усактары лаеклас кушылган. Ирәндек лицее коллективы ла был башлангычты күтәреп алган. Башкорт теле безнең туган телебез, башкорт теле безнең дәүләт телебез. Шуңа күрә бу акция бик мөһим дип саныйм. Без үзебезнең лицейда башкорт телен үстерергә тырышабыз. Һәрбер класс сыйныф тәминде башкорт телен өйрәнә, теләп өйрәнә. Безнең укытучылар бик иҗади эшләйләр. Башкорт теленә һөю, ихтирам тәрбияләйләр. Рус классларында, башка классларында әлбәттә. Башкорт теленә безнең һөнәрләр дә бик һәйбәт укыту буенча. Шуңа күрә бу акция бик урынлы дип саныйм. Чөнки безнең дәүләт теленә, башкорт теленә игътибар зурайырга тиеш. Акцияга кушылучылар арасында Ирәндек лицейының 9 сыйныф укучысы Гөлдәр Моратова бар. Кыз башкорт теле буенча республика олимпиадаларында еш катнаша. Туган телде белү халкыңа, илеңә һөю тәрбияләй. Сит телдәрне өйрәнүгә юл аса дигән фикердә Гөлдәр. Минем өчен башкорт теле ул туган тел, әсә теле булгас, мин аны бик яратып йөрим. Минем әсә атам бала сактан миңа шул башкорт теленә һөю үстерде һәм бик яратып үстем инде. Киләсәктә кем булган мөмкин әле белмәйм. Уйлап йөрим һәм башкорт телен миңа бик ярдәм итәр дип уйлыйм. Нимә булмаһа ла туган телем миңа гелһен ярдәм итәсәк, чөнки мин башкортка да һәм шуның менән горурланам. Сибайдың Атайсал газетаһы мөхәррире Хәйдәр Тапаков фикеренсә, был акцияны яшьтәр оештыруы үзе үк игътибарга лаек. Димәк, үсеп килүче буын тарихына, мәдәниятенә, теленә битараф түгел. Ошонда яшьтәр булганда, телдең киләсәге ышаныслы кулдарда дип әйтергә мөмкин. Иң куанычлыгы шул, бына ошо акцияны яшьтәрнең башлап ебәрүе. Мин башкортча һөйләшәм. Тәүге карашта был ябай гына һүз бит инде. Мин башкортча һөйләшәм. Без башка ниндәй телдә һөйләшергә тиеш бит әле. Ләкин уның нигезендә, тамырында тәрән мәгънә ята. Ул безнең йөребезгә һөю, телебезгә һөю, телебезне ихтирам итү,
уның һөйләшү даирәһен киңәйтү һәм уга игътибарда иялеп итү. Милли телдәр барыһы ла яклауга һәм һаклауга мохтаҗ. Шуңа күрә лә был акция башкортлар өчен генә түгел, бөтә милләттәр өчен дә урам булып тора. Безнең башкорт теле шул тиклем моңлы, матур, тәмле, кабатланмас аһәңле тел. Бына дөнья кимәлендә галимдәр тикшергәндән һуң шундай һөҗүмтәгә килгәндәр. Дөнья кимәлендә иң шәп яңгыраган тел ул француз теле икән. Һәм бына ошо икенче урында башкорт теле тора. Безнең тел һөйү тураһында, һөйләү өчен яратылган. Безнең тел ул рух өчен яратылган. Безнең тел тупас түгел, уның яңгырашы моңлы. Рәсәйнең атказанган Башкортостандың халык артисты Әхтәм Абушахманов та башкорт теле дөньялагы иң моңлы телдәрнең береһе дигән фикердә. Унда Урал таударының бөеклеге лә, Бал гортының назы ла, Курайның моңы ла, дала кырдарының гүзәллеге лә сагыла. Шуңа күрә лә Әхтәм Әхәт улы үз укучыларына, буласак сәхнә осталарына телдең бар нескәлектәрен yetkерергә тырыша. Моңлы тел ул мен эске дөньянан, табигатьтән дә килә. Безнең бит Урал тавы өчен кырылгандар, бугышкандар, аны хаклагандар, моны ошо моң, күңел моңы моны безнең табигатыбыздан килгән. Безнең халыктың гына халык йырдары шул тиклем моңлы. Ул юктан түгел бит. Юктан түгел. Ул мен безнең Тәңре теге табигатькә табынудан килгән йырлар. Безнең Уралды һәм башка табигатыбызга хокланудан килгән халык йырлары шул тиклем моңлы. Димәк, бу ошо телде хакларга иң беренче безгә башкорт халкына үзебезгә хакларга кирәк. Психологтар фикеренсә, телдәрнең юкка сыгуы тирә-як мөхиттең йогынтыгы менән бәйле. Айрыуса, зур калага укырга килеп, ошонда төпләнергә хыялланучы яшьтәр был шарттарга тиз бирешә. Психологик сәбәпләрде шуга кайтарып калырга мөмкин. Беренчедән инде ул күпселек мөхитенә яраклашу. Зур калаларда ул бер төрле кыйммәтлелектәр, урыс теленең йогынтыгы зур бит инде һәм безнең милләттәшләр үз урынын табыр өчен һәм ситкә кабул булыр өчен ошо мөхиттә урыс телен үз теле дип кабул итә башлайлар инде. Һәм бұл бірінші сәбәп. Икенче сәбәп ул кешеләр менән уртак тел табу сараһы урыс теле. Чөнки зур калаларда безнең аралашу кимәле зурая һәм без милләттәшләр менән генә түгел, икенче милләт кешеләре менән дә һөйләшәбез, аралашабыз. Өченче сәбәп инде ул милли үзаңның торышы дип уйлыйм. Әлбиттә, ямгыятьнең йогынтыгына бирелмәенсә, милли үзаңыңды югалтмаенса ла тормышта үз урыныңды яуларга, абруй казанырга мөмкин. Әмма буны тәү сиратта яшьләрнең үзләре аңлауы мөһим. Шуңа күрә лә галимдар фикеренсә, бер төркем яшьләрнең туган телде яклап сыгылдары, аңлату эшләре алып барулары, аралашу даирәһен киңәйтергә ынтылулары бик вакытлы. Акциялар бик кирәк дип уйлыйм. Чөнки бүгенге көндә телдәрне яклау проблемаһы башкорт телендә генә тормай. Башкортстанда гына тормай. Әле яңа гына Татарстанда татар телен хаклау буенча акция оештырылды. Рус телен хаклау буенча акция оештырылды. Мәскәүдә рус телен хаклау буенча акциялар оештырылды. Ошо апрель-май июнь айдарында гына. Безнең Башкортстанда ла башкорт телендә һөйләшәм акциясының улгарылуы бик кирәкле дип уйлыйм. Чөнки башкорт телен мәктәптә, югары уку йортларында гына укыту йетмәй. Ә бу акция бөтә җәмәгатьчелеккә юнәлтелгән. Шуңа күрә уның әһәмияте зур дип уйлыйм. Мин башкортча һөйләшәм акциясына Сибайда гына тиҫтәләр сайышма йөҙҙәрсә кеше кушылган. Улар араһында төрлө һөнәр ияләре, төрле буын кешеләре бар. Акция июнь аҙағына тиклем дауам итәсәк. Йомғаҡлау концертында иң әүҙем катнашыусыларға бүләктәр тапшырыу, дәртләндереү саралары каралган. Ошондай акциялар кирәк, кеше үҙ туган телен, тарихын белергә тейеш. Бындай акциялар кирәк, чөнки ысынлап бүгенге көндә безнең йәмғиәтебеҙ үҙенең туган телен онота килә. Тел белеү кәрәк инде, тел белмәгәс киләсәк буламы ни? Мин башҡортса һөйләшәм. Мин башҡортса һөйләшәм. Мин башҡортса һөйләшәм.